أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Хәерле көннәр, Аллаһ Субхана Тәгалә хәерле тормышлар насыйп итсен һәммәбезгә дә. Ил-көннәребезгә тынычлык, гаиләләребезгә бәрәкәт, тәннәребезгә сәламәтлек насыйп итсен Аллаһ Субхана Тәгалә күңелләребезгә иман нуры белән нурландырып, хәерле бер Аллаһ Тәгаләнең сөекле тугры коллары булуыбызны насыйп итсен. Аллаһ Тәгалә Шушы тугры кол булу мәсьәләсендә безгә мөрәҗәгать итеп әйтә, Арагыздан сезнең шушы дин исламны кабул иттегез исә, дин исламда яшисез исә, үзегез генә түгел, хәтта инде тирә-юнегезне дә изгелеккә чакырыгыз. Тирә-юньдәге кешеләрне дә иң беренче, ягъни ку анфусакум ва аһликумун нара, үзеңне һәм гаиләңне Шушылай ук ут газабыннан коткар, ди. Анарга кадәр, Әй иман китергән бәндәләр, ди, аләйкум әнфусакум, үзегез турында кайгыртыгыз, үзегезне яхшы иттереп тәрбияләгез, ди. Үзегез турында уйлагыз иң беренче. Аннан соң инде ку әнфусакум ва әһликумун нара. Үзегезне һәм гаиләгезне ут газабыннан коткарыгыз, ди. Беренче үзебезне, нәфсләребезне тәрбияләргә тиеш булабыз. Изгелеккә чакыру. Изгелеккә чакыру, әмер бил мәгъруф һәм явызлыктан тыеп калу кешеләрне, нәһи ганил мөнкәр. Изгелеккә чакырып, кешене изге гамәл кылырга чакырып, изгелеккә чакырып, явызлыктан тыю. Бу Аллаһ Субхана Тәгаләнең шушы безгә җибәрелгән диннең бер принциплары. Иң беренче, әлбәттә, без нәфесләребезне тәрбияләргә тиешбез. Нәфес шундый бер нәрсә ки, ул гел үзенә ләззәт эзли. Ничек кенә булса да үзенә бер рәхәтлек эзли. Рәхәт булсын ди. Нәфес төрле-төрле, тәннең төрле-төрле әгъзалары белән ләззәт эзли. Ашау мәсьәләсендә корсак ләззәте булсын, Шәһвәт мәсьәләсендә шәһвәт ләззәтен эзли. Тел мәсьәләсендә әнә гайбәт сөйләттерә яки башка төрле буш сүз сөйләттерә. Шуның ише ләззәтләндерттерә. Кирәкмәгән нәрсә белән шөгыльләндерттерә, уйлаттыра, фикерләттерә. Хәтта инде Аллаһ Субхана Тәгаләне Тәфәккүр кылыгыз, ди, мине, ди. Һәрдаим минем кодрәтем турында уйлагыз, минем шушы бөеклегем турында уйлагыз, миңа гыйбадәт кылыгыз, зикер кылыгыз. Һәм инде нәфс әйтә, әзрәк кылдың бит инде, ди. Җитәр, ди. Җал ит хәзер. Рәхәтләнеп әнә башка төрле дөньяда бар бит, дөньяда да яшәргә кирәк, ди нәфс әйтә. Дөньяны Аллаһ Тәгалә юкка гына бирмәгән бит, аны яшәргә кирәк. Кеше белә торып, Бүген иртәгә бу дөньядан китәсен белә торып, әнә ул барыбер шушыны искә алмый. Изгелеккә чакырыгыз, ди. Вәлтәкүн минкум уммәтән. Арагыздан бер төркем булсын, ди. Я'муруна бил мәгъруф вә янһауна ганил мункар. Изгелеккә чакырсыннар һәм явызлыктан тыйсыннар, ди. Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә. Ягъни безгә бер фарыз дәрәҗәсендә кылган, ләкин фарыз кифая. Фарзы кифая дигән сүз җәмәгатьнең бер өлеше үтәсә яки бер кешесе үтәсә, калганнарының өстеннән төшә. Мәсәлән, бүгенге көндә изгелеккә чакыру, әмер бил мәгъруфны имамнар эшли. Биредә, мәсәлән, без чакырып утырабыз. Биредәге утырган кешеләр ишетә изгелек мәсьәләләрен. Шулай ук әнә микрофоннар ачык, мәхәлләгә ишетелеп тора. Без үзебезнең мәхәлләгә җитәрлек дәрәҗәдә, алай гына да түгел, җыраграк микрофон ишетелмәгән кешеләр өчен киләләр, мәдрәсәдә дәресләр алалар. Ягъни имам, имамнар бүгенге көндә әмер бил мәгъруфны эшли. Ләкин шушы аятны кайбер кешеләр алып, әйткән бит анда бер җәмәгать булсын арагызда дип, дүрт-биш кеше берләшәләр дә, яки анарга вазифа иттереп йөкләнмәгән булса да, ул кешеләрне изгелеккә чакырмакчы була башлый. Ләкин изгелеккә чакырыр өчен бер нәрсәне белергә кирәк. Төгәл иттереп, бөтен нечкәлекләре белән син сөйли торган сүзеңне белергә тиешле. Коръәннән аять китерәсең икән, аны нинди галим китергән, ул галим ничек дип аңлатканны син аңларга, шул галимнең аңлатканын аңларга тиешсең. Коръәннең үзеннән генә түгел, ул хәдиснең дә шулай теге галим ничек Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи соң сәхабәләр, галимнәр ничек аңлаганын аңлагач кына син шуны тормышта яшәп караганнан соң гына син кешегә сөйли аласың. Шундый төркемнәр пәйда булды бүгенге көндә, без изгелеккә чакырабыз, ди. Дәгъват кылабыз, диләр. Халыкны изгелеккә чакырабыз, ләкин әле намазын да төгәл иттереп, ничә фарызы бар, ничә ваҗибы бар, ничә сөннәте бар, өйрәнмәгән. Намазның кайсы гамәле мөстәхәб, кайсы гамәле сөннәт, кайсы гамәле фарыз, кайсы кайсы шарт. Шуны да белми. Кайсы вакытта сәҗдә сәһү кылырга кирәк, кайсы вакытта бөтенләй намазың мөфсид була дигән төшенчәне дә белми, ул кешене изгелеккә чакыра. Тәһарәтне дә төгәл иттереп алырга өйрәнмәгән, тәһарәтнең ничә фарызы, ничә сөннәте, ничә мөстәхәбе бар икәнлеген өйрәнмәгән, өйрәнү генә түгел, аны әле бит өйрәнгәннән соң аны тотарга кирәк, аны дәвамлы тотарга кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва әйтә, "Инна әхәббәл әгъмали илаллаһи әдвамаһа ва лау кал." Аллаһ Тәгалә каршында иң хәерле гамәл, ул да булса, әз булсын, кечкенә генә бер гамәл булсын, ләкин дәвамлы булсын, туктаусыз булсын ди. Әгәр дә син аны туктаусыз эшлисең икән, туктаусыз шушыны алып барганда гына син төгәл, төгәллеккә җитәсең. Ничек син кешене чакырасың? Шуңа күрә фарзул кифая булды ул. Аның өчен махсус кешеләр бар. Мәхәллә сайлап куйган, мәхәллә билгеләп куйган шушы имамнарны, ул имамнар яки имамнар рөхсәт итә, анда мөгаллимнәр бар, яки мәзиннәре бар, алар чакыралар. Мәсәлән, мәзиннәр әнә изгелеккә чакыралар, азан әйтәләр. Имам куша, әйдә син мәзин, син мәзин, әйт, халыкны изгелеккә чакыр. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр дип чакыра. Изгелеккә Аллаһ Тәгаләдән бөек нәрсә юк. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ. Аллаһ Тәгаләгә шәһадәт китерегез дип чакыра бөтен мәхәлләне. Хәйя галәс-сала, намаз кылырга ашыгыз. Хәйя галәл-фәлах, изге гамәл кылырга ашыгыз. Гөнаһтан котылырга ашыгыз дип чакыра. Яки мөгаллимнәр әнә хәрефне өйрәтәләр, Коръәнне, намазны өйрәтәләр мәдрәсәдә. Яки инде менә шушылай вәгазь сөйлибез җомгаларда яки һәр менә безнең мәчеттә шундый бер элек-электән калган гадәт, Аллага шөкер, бик әйбәт күркәм бер гадәт, өйлә намазы алдыннан без халыкларга, килгән халыкларга Әзрәк үгет-нәсыйхәт әйтәбез. Үгет-нәсыйхәтне әз генә булса да, бер өлеше генә булса да колагына кереп калыр да, бәлки шул әз генәсе, әнә әз генә гамәл булса да, шуны дәвамлы үтәп барса, Алла Тәгаләнең сөеклесе була дигән хәдискә таянган мәсьәләне күз алдына китерәбез дә, бер генә бөртеген колагына кереп калса да, мәсәлән. Колагына бер генә ноктасы кереп калса да, изге бул, изгелек кыл. Ләкад халакнал инсана фи фи әхсәни тәкъвим. Аллаһ субхана тәгалә халыкны, адәм баласын изгелек өчен генә яратты. Аның дошманын явызлык өчен яратты. Иблис, ләгънәтуллаһи галәйһи, нәгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим дибез. Аны яратты. Явызлык өчен безнең дошманыбыз бар. Иннәһу ләкум гадуум мубин. Ул сезгә иң кабахәт дошманыгыз ди. Шуңа күрә явызлыктан тыю. Явызлыктан тыерга тиешбез. Ләкин изгелеккә чакырганда ничек чакырабыз? Хәерлесе белән чакырыгыз ди, изгелеккә. Коръәнең Кәримнең Коръәни Кәримнең аяты бар. Нәрсә ди? Уду иля сабили раббика бил хикмәти вәл мәүгизәтил хәсәнә. Хикмәт белән Аллаһ Тәгалә юлына чакыр. Матур вәгазь белән чакыр Аллаһ Тәгалә юлына. Хикмәт ничек була ул? Хикмәт, булган гыйлемеңне дәвамлы рәвештә үзең үтәп, шушы булган өйрәнгәнеңне, үтәгәнеңне тиешле вакытта, тиешле урында, тиешле кешегә тиешле рәвештә аңлату. Менә бу хикмәт була, мудрость була. Хикмәт шул була. Алган гыйлемең белән туктаусыз гамәл кылганнан соң, шуны үзеңә сеңдергәннән соң, тиешле вакытта, тиешле урында, тиешле кешесенә, тиешле рәвештә аңлату. Менә шушы хикмәт. Вәл мәүгыйзәтел хәсәнәти. Матур иттереп сөйләү дип атала да. Ләкин хәсәнәт күркәм сүз белән, рәнҗетмичә кешене, матур иттереп, аның җаен табып, теге яктан бер җае килеп чыга торган була, аның бу яктан бер җае була, килеп теге балта түтәсе белән маңгаена сугып түгел, Әйдә тегеләй, әйдә болай дип. Юк, лә икраһу фид-дин, дингә көчләп, көчләп кертә алмыйсың кешене, диннән көчләп чыгара алмыйсың кешене. Изгелекне кешегә изге бул, изге бул, изге бул дип балаларыбызга да изгелекне өйрәтә алмыйбыз әле. Аллаһ Тәгалә күңелен изгелеккә ачмаса. Шуңа күрә Аллаһ Субхана Тәгалә Пәйгамбәребез саллаллаһу мин кәл балак ва галәйнәл хисаб ди. Син тәблигъ кыл, ягъни җиткер кешегә. Бәшир вә нәзирсең, һәм инде аннан соң калганы безнең эш ди. Калганы безнең эш. Күңелләрен Аллаһ Субхана Тәгалә үзе карый. Үзебез карыйбыз ди. Инна Аллаһ ла янзуру ма фи анфусикум, валакин янзуру ма фи кулубикум. Аллаһ Тәгалә сезнең тышкы кыяфәтләрегезгә карамый ул. Аллаһ Тәгалә сезнең күңелегездә нәрсә булганын караучы, күңелләрне үзгәртүче, ул мукаллибәл кулуб, ул каты булган күңелләрне йомшак иттереп шушылай әйләндерүче яки йомшак дип санап йөргән күңелеңне әйләндереп шушылай караңгылыкка батыручы Аллаһ Субхана Тәгалә тора шулай. Тагын бер нәрсәсе, ягъни явызлыктан тыю. Нәһи анил мөнкәр, мөнкирәттән саклау. Кайберләр әйтәләр, явызлыктан тыярга кирәк ди. Син ничек явызлыктан тыясың, әгәр дә син явызлыкның нәрсә икәнен белмисең? Изгелекнең нәрсә икәнен белми торып, явызлыкның нәрсә икәнен белми торып, ничек син изгелеккә чакырасың, явызлыктан тыясың? Нәрсә ул изгелек? Аллаһ Субхану ва Тәгалә изге дип санаган Мөхәммәд саллаллаһу йөргән шушы изгелекне тәҗрибә кылган юл. Аллаһ Тәгалә яраткан һәм Пәйгамбәр саллаллаһу яраткан нәрсә изгелек. Алар сөйгән нәрсә. Алар нәфрәтләнгән, алар нәфрәт белән ачулы караш белән караган Аллаһ Тәгалә һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу нәфрәтен чыгарган, Аллаһ Тәгаләнең ачуын чыгарган. Шушындый нәрсәләр бу мөнкирәт, явызлык. Шушыларны өйрәнергә кирәк. Шушыларны белергә кирәк. Белмичә торып, өйрәнмичә торып, ничек син аны аннан соң шушылай э, булдыра аласың, чакыра аласың. Кайберәүләр әйтә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу хәдисе бар бит ди. Нинди хәдисе дибез? Булдыра алсаң явызлыкны күргәч, кул белән төзәт. Алай да көчең җитмәсә, телең белән төзәт. Алай да көчең җитмәсә, борылып кит ул җирдән. Но инде монсы иманның зәгыйфьлегенең күрсәткече ди. Әлбәттә, ул хәдис бар, сахих хәдис, әлбәттә. Ләкин аны ничек аңлатканнар сәхабәләр, табигыйннар, э, галимнәр, әүлиялар? Нәрсә дип аңлаталар? Әгәр дә көчең белән көчең булса, кулың белән төзәт дигән, әнә патшаларга мөрәҗәгать ителә ул. Патшаның кул астында армиясе бар, полициясе бар, башка төрле ниләре бар. Алар төзәтәләр кул белән. Телең белән төзәт дигән әнә имамнар бар, шушы махсус билгеләнгән үгет-нәсыйхәт кыла торган вагыйзлар бар, вагаз сөйләүчеләр. Тел белән төзәтәбез. Ә гомум мөселманнарга нәрсә ди? Бер бозыклык кыла торган җирдә утыра күрмә. Анда Аллаһ Тәгаләнең каһәре төшергә мөмкин. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм Әгәр дә бер начар сүз сөйли башласалар, бер җәмгыятьтә утырганда, бер җыелышта, ул Туктагыз дип әйтеп карыйдыр ие, туктамасалар, ачуы чыгып чыгып китәдер ие шуннан ди. Безгә дә шулай кушыла, гомум мөселманнарга. Утырма анда, буш сүз сөйли торган җирдә утырма. Шушында синең иптәшләрең зикр, тәфәккүр кылыр урынына, гыйбадәттә утырыр урынына, тәхлил, тәсбихтә утырыр урынына, буш сүз, хи-хи, ха-ха сөйләшәләр икән, кач тизрәк. Шушында хәзер Аллаһы Тәгаләнең каһәре төшергә мөмкин, яшен кебек. Аның янында син дә эләгерсең. Менә ул явызлыктан тыю. Әмиру бил мәгъруф ва нәһи анил мункар. Кайбер кешеләр әйтәләр, без менә э, шушы ниләрне берничә кеше җыелабыз да шулай чакырабыз, тегеләй итәбез, болай итәбез. Анда бит әйткән ди, Кунтум уммәтән васатан. Ягъни сез бер урта бер өммәт булдыгыз дигән. Сез ди тәмуруна бил мәгъруф ва танһауна анил мункар. Сез ди шушы арадан җәмәгатьнең, өммәтнең арасыннан сезне Аллаһ Тәгалә сайлады. Кем сайлады? Үзен үзе сайлап куйды кеше. Наданлыгы белән. Кунтум хайрун уммәтән дигән шушы аятның тәфсирен белмәгәч, аны авызың ачып сөйләмә. Вәлтәкун минкум уммәтән дигән Я'муруна бил мәгъруф дигән аятның мәгънәсен белмәсәң, тәфсирен белмәсәң, авыз ачып сөйләмә бу мәсьәләдә. Кунтум хайрун уммәтән дигән сүз башка өммәтләргә караганда Муса галәйһиссәлам, Гайса галәйһиссәлам, Нух, Ибраһим галәйһиссәламнәрнең Өммәтләренә караганда ислам, Мөхәммәд саллаллаһу өммәте, ислам динендәге өммәт хәерле өммәт булды. Алар изгелектә, ислам дине гаделлек булды, ислам дине изгелектә булды, явызлыктан кача торган, явызлыкны кылмый торган өммәт булды дигәнне аңлата. Вәлтәкүн минкум уммәтән. Сезнең арагыздан шундый бер группа булсын дигән сүз, ягъни фарзул кифая мәсьәләсен аңлата. Әнә аңлаттык бит. Арабыздан бер кеше вәгазь сөйләде исә, мәсәлән, хәер, үгет-нәсыйхәт сөйләп утырабыз, калганнарының өстеннән төште бу. Әгәр беркем дә сөйләмәсә иде шушында, бөтенесенең өстендә үгет-нәсыйхәт беркем дә кылмаса, бөтенесенең өстендә дә фарыз гайне булыр иде. Беркем дә сөйләмәсә, беркем дә чакырмаса, шушылай гөнаһ булыр иде һәрбер мөэмин мөселманга. Арадан берсе шушылай алып барды исә, билгеләнгән кеше. Үзен үзе сайлап куйган кеше түгел. Билгеләнгән, җәмәгать сайлап куйган кеше. Яки югарыдагы белемле галимнәр китереп куйган кеше. Башкасы түгел. Менә шул була Аллаһ Тәгаләнең юлына изгелеккә чакыру. Менә шул була явызлыктан тыю. Аллаһ Субхана Тәгалә һәрберебезне дә сиратул мөстәкыймдә, хәерле изге юлларда йөрүебезне насыйп итсен. Һәрберебезгә дә, я Раббым, Аллаһумма сиратул мөстәкыймдә булып, Шундый юлда булырга, пәйгамбәр, сиддикларның юлында, әүлияларның юлында булырга насыйп ит, я Раббым. Синең ачуың төшкән яки адашканнарның юлында булдырма, я Раббым. Раббана атина фид дунья хәсәнәтән ва фил ахирәти хәсәнәтән ва кина азабаннар. Аллаһу акбар.